Хәерле сәгатьтә эфирда без яхшырак булдырабыз балалар телемарафонын дәвам итеп интервью тапшыруының алып баручысы мин Сәлимә Якупова. Күз явын алып торган матур таш. Әмма бына икенче ел инде таш үзе барлык кешелекте хәвефкә һала. Ташлы вирус, ягъни коронавирус ысынлап та куркыта. Бүген шул хакта һөйләшәек. Студия кунагы Пирогов ордены кавалеры, төбәк лидеры телевизион конкурсының Геройдар дәвре номинациясының еңүчесе, Өфө каласының Дим биттәһендәге урынлашкан клиник дәваханасының баш табибы, оста куллы хирург Фәнил Булат улы Шәмигулов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Фәнил Булат улы, мына коронавирус башлангас, һезнең дәваханагызда ковид госпитале эшләнәләр, һезне яуаплы итеп куйдылар. Һез куркмадыгызмы? Юк, без курку тойманык, чөнки без бит инде бу гадәттә эшләгән урыннар күп булды. Шуңа әдерлек башка кешеләргә караганда кем түгел иде. Без янә итеп әзерләндек һәм эшләй башладык һәм бер ел үткәннән соң хәзер күренеп тора, ничек безнең килеп сыктык ул ситуациядән һәм үзе әйтеп коллектив алдында әйтеп үттек инде. Без ул мәсьәлә менән тулынса еңеп сыктык. Амына ковид госпитальдә беренче кеше коронавирустан үлгәс, нимә тойдыгыз? Иң тәүдә әйтеп үтәргә кирәк, ул сиргә без нык кайда икән дип карамаган идек. Чөнки алар һәйбәт кенә һөйләшеп утырган кешеләр, шулай ук авыру сирлеләр инде һәм үзләрен насарда тоймагандар. Шуннан соң тиз генә арала уларның хәлләре кыйная башлай һәм шуннан соң алар тиз генә араннан реанимациягә барып элеккән, кайберләре иң тәүдә бuna иң тәүге үлем безгә отак көттермәне. Бер 2-3 көндән соң без беренче кешене антикөндәгә отатырга туры килде. Әлбәттә без аны утырып тикшереп каранып, кайһы юлда бер ничек алар даулаганбыздыр һәм кайһы юлда нимә килеп сыккан. Шуңа ул курку бездә тойдырманы. Шул вакытта без ул әҗәлгә авыруга, сиргә яңа белән карарга мәҗбүр булдык. Ташлы вирусмы, әллә кизеүме? Ничек айырырга аларды? Иң беренче аларның клиник яктан аерылып торалар, чөнки грипптан авырган кеше тиз арала температура бирә башлай, үдән насар тоя, танадан ага бетендә кеше машалдай, шуның һәм симптомдары күбрәк. Таш вирустың ул түгел, ул ялап кына кеше иптәп кенә юткерә, иптәп кенә температура күп багандай күрсәтә. Шуны ялап кына караһаң, тыналыгы җитмәй башлаганда, компьютер томография үпкәгә эшләгәндә, үпкәнең анда күп өлеше уже зарарланган була. Ең айырмалар шунда. Мына коронавирус үпкәгә генә түгел, бар организмга зыян килтерә диләр. Бу дөресме? Бер ел эчендә безнең иң тәүдә бит алар моны үпкә ягыннан күп зарарланган сирләрдә дәваланып, шуның вакыты килеп иткәс кешеләрнең күбен истәре авырта башлаганнар. Операцияга яһап анда табалмай торган ысуллар килеп сыкты инде. Шуннан соң күп кеше курка башлай, үден насар тоя башлай, паникага бирелә. Шуннан соң кешенең хроник сирләре булгандардың, уларның шәкәр авырымы, онкологик сирләреме, неврология сирләреме, уларның тигән арала шул сирләрләр сарая. Мына быел ковидтың 3нче тулкыны буламы? Безне нимә көтә? Ул күп кешеләрдә борсыган һорау, шул ук вакытта әле үгендә безнең илебезнең президенты һәм безнең Россия Федерациясының халык саклау министры Мурашко, улар да әйттеләр, моны яңа һуңгаднала главный санитарный врач безнең Россия Федерациясының әйтеп тора, безнең республиканың әйтеп торалар. Ул сир алыкка китмәне, әле үгендә авырулар бар, алар кыйынрак авырулар, көчле авырулар. Шуңа күрә 3нче тулкын мин үземчә әйткән, үзем уйлаганча ул баралар дип уйлыйм әле үгендә. Мына ковид менән балалар авырыймы? Балаларда кызганычка каршы осрайлар, ул сир элегә, ул нимә менән бәйләнгән инде. Уларның гаиләһендә яки менә ата-сәһе, өләсәһе булган җирдә шул таш вирусның концентрациясе көчле булган вакытта ул балаларга әлбәттә юга. Әлеге көндә балаларда моны хәзер бит иң мөһим анализдан бире ПЦР, мазок алган анализлардан күрсәткәндә караганда, ул балаларга адаләгә дип әйтеп булмай. Менә шундый хәлдә коронавирустан ничек дөрес кенә һакланырга кирәк? Әлеге көндә 2 генә ысул бөтә яр шарында, ул әлбәттә битлек, битеген йөртү яки маска медицинский йөртергә һәм дә вакцинация үткәрү.
Менә һез ковид госпиталендә көндә авырган кешеләр белән аралаштыгыз. Үзегез авырып китергә куркмадыгызмы? Кызганычка каршы безнең медицина хезмәткәрләрен авырмаган кешеләр калманы шикелле. Шул ук вакытта моны һезнең алда утырган миндә безгә элек ул сирдең кыен гына дигәндә вакытта куркып нимә эшләһәң, куркып кына булмайды. Үдебез шуны давалага, шундай сирдең исендә йөрегәс, үдебез дә шуны шул вакытта ничегрәк кушкандар, ничегрәк инде СЛШга дөрес ярдәм итә, шулай итеп бездә шул авыруды кичерергә туры килде. Менә һез үзегез вакцина эшләттегезме һәм балаларга ничә яшьтән вакцина эшләргә ярый? Әле үгендә безнең коллективта 200 кеше эшләй, шуларның яртыһынан күбе яки сирде күчерде, яки вакцина эшләттеләр инде. Мин үдем дә апрельдән адаганда икенче этапын эшләп бетердем. Чөнки ул әлегә кирәк әйбер, балаларга килгәндә балаларга ул вакцина эшләргә ярамай, 12 яшькә тулмаган балаларга ярамай, значит. Мына яман шишмән авырган, онкология сирләреннән авыргандар һәм хроник система заболевание дигән атлаган сирләреннән авырганда уларга эшләргә ярамай. Чөнки ул авырудар болай да уларның шул иммунитет бата торган препараттар алалар. Коронавирус килгән медицина нык үзгәрешләр кисердеме? Безнең генә дәвахана алып караганда бездә 30дан ашык икенче дәваханалардан килеп пациентлар безнең медицина хезмәткәрләре бездә эшләште. Һәм без төрле ысулдар белән даулаганда төрле аппаратуралар белән эшләргә өйрәндек. Лабораторный диагностика үткәргән юнәлештә күп кенә медицина кораллары безгә килеп утырылды. Һәм башка дәваханаларда шулай эшләр үткәрелде. Һәм уның өчен Һаулык саклау министрлыгында безнең үдәгән Башкортстан Һаулык саклау министрлыгына рәхмәт кирәк. Бик оператив рәвештә шул эшләр кыска вакытта гына көчле генә кимәлдә үтәлде. Бүгенге көндә безнең медицинала нинди врачлар күбрәк кирәк дип уйлыйсыз? Гомумән алганда, әле үгендә Һаулык саклау системаһында медицина хезмәткәрләре кадрдар кискенлек киферә инде. Әйтергәрәк, табиблар да әйтмәй, анда 10 специалист әле үгендә рус әйткәнсә острый дефицитный нык кирәк специалистлар, 10 төрле табиблар кирәк. Һәм кызганычка каршы әле үгендә моны урта медицина хезмәткәрләре, фельдшерлар, медсестралар тоже җитмәй. Шәфкать туташтары. Шуңа күрә бик күп көч салыныла. Әлеге ковид вакытында медицина хезмәткәрләренә күп көч төште. Кыен эшләргә туры килде, үлеп калган кешеләр булды. Бәлкемгә ул сир түгел, шул ук вакытта тормыш дәвам итә. Һәм медицина хезмәткәрләрендә моны бер алып караганда, кадрдар ягын алып караганда киткенлек олы. Менә һез үзегез ни өчен врачларын хәлләнегез? Үкенмәйсезме? Әлбәттә үкенмәйм. Мин әле үгендә гомер шул 30 елдан артык инде һәр килеп чыкты медицина хезмәткәрләре өлкәһендә эшләгәнгә. Шуңа күрә елдан ел үтә мин аны аңлаем. Һәм башка безнең моны бездә укыткан безнең укытучылар әйтә торганнар, медицина хезмәткәре образ жизни дигән һәм багында гомердән моны шулай хәзер безнең гомердә шул өлкәлә үткәс, хәзер үткәлә торган вакыт түгел. Шуңа әлеге вакытта без үдебездән якка яшәрәк кадрларда ярдәм итү турында күп уйларга тиеш. Уларны укытырга, чөнки без киткәс, бездән һоң улар безнең эштә дәвам итәргә тиештер. Менә табиб һөнәренә кайда яхшырак укырга? Өфләме, икенче каллардамы? Нисек уйлыйсыз? Әле көндә хәзер бит инде шундай вакыт, яшь моны яшь кешеләргә, мәктәптә беткән балаларга һәм алар медицина хезмәткәрләрен хезмәтен халыйлар икән, һөнәрен халыйлар икән, аларга юллар бит яктан да сит илдә мин беләм моны бездә мәктәптә Башкортстанда беткәннәр, сит илдә шул Латвиядә инеп була медицина университетына, Беларусь, Украинага андала юллар асык. Мәскәү һәм Санкт-Петербург һәм Дургана, Новосибирск, Омск, Челябинск андала Дургана медицина вузлары күп. Алар һәм алдынгы яктан әлбәттә күбрәк безнең килеп сыга укырга инәләр безнең Башкорт медицина университетына. Ул аңлашыла, нимә өчен икән якын һәм безнең дә Башкорт медицина университетының рейтингы түбән түгел. Һез нисә операция һанагыз икән? Һанаганыгыз бармы? Әлбәттә, әлеге вакытта азрак булырга туры килә, чөнки моны бу ковид режимында эшләп торгандан һоң башка эшләр күп килеп баш табибкә йөкмәтелгән инде. Шул вакытта иртән без башлайбыз реанимациянан, шуның һоң операцияләргә бүлгелгән кешеләр киткәндән һоң, безнең табиблар эшләй башлагандан һоң инеп чыгарга, ярдәм итәргә
форсат килеп сыха, мен шуга бик шатмын. Операция мәлендә берәй икенче нәмә турында һөйләшкәнегез бармы? Әлбәттә. Күләмәс һөйләргә. Кул эшләп торһа, икенче нәмә турында күп хирурглар, травматологтар, кем операцион өстәлдә торгандар, башка әлбәттә торгандар һөйләшеп алырга туры килә. Әлеге вакытта актуаль һорау. Имтихандар алдыннан берәй витаминдар ашарга кирәкме һәм ниндәй витаминдар кирәк булһа? Вакытта йокларга ятыр кирәк әлбәттә. Шуның һәм экзамен гадәлләнә алда битендә ул моны үдебедә студент булгас элек кенә булһа исләһәң теге һуңгы төне алдында бетәнемәне укып өйрәнеп битеп май дигән нигә тоже шунда ябышып торырга кирәк шул якка. Шуңа görə әдәлләнергә кирәк вакытында, йокларга вакытында спортман шөгыльләнергә кирәк. Йоклар алдыннан һау процедураларын принимать иткәндән ул тоже һәйбәт йокларга. Икенчедән ял итеп кәүдәң башың асык турып, шулай барып экзаменга бара алһаң, берне дә витаминдар дополнительно кирәкме, нимәкә сөнки витамин бер генә витамин ашагандан икенче кеше булып китә торган ул ундай ысул юк. Баһа дөрес. Менә балаларның яйге ялы хәүфһез үтүе өчен ниндәй алтын кагыйдәләр әйтер инегез? Әлеге көндә кызганычка каршы бите нидә ядып торалар битендә балалар әлеге көндә һауда баталар. Юлда фаҗигага усрыйлар, травма алалар күбәйтеп. Шуннан һуң моны әлеге шулыктагы самокатмы теге электрический ана шул менән бит кешеләр бәрелешә, олы кешеләр балалар шуга утырып китәләр. Шуга ул кагыйдәләр ябай гына. Шуны бите ядылган гырларда шуны шул ысулдарды придерживаться итәргә. Хәзер Фанил Булатович йомгаклап алдыннан безнең көнүзәк темага кагылган һорау, һәм нисек уйлайсыз, балаларга үсеш өчен ниндәй проектлар кирәк, ниндәй проектлар йетмәй бәлки? Проектлар бик күп. Һәр мин карап торам, ана башкорт яшьләре, рус телендә, башка телләрдә, бигрәк тә безнең монда Башкортстанда Өфлә, төрле халыкларның төрле урта мәктәпләре дә бар, анда уларның шул кружоклары да бар. Шуның исендә көчле укытучылар аларга алып баралар, әйдәйләр. Шуга шаның сак кына күтәрелһәң, например, региональный һәм федераль уровеньда битендә ул алып караһаң, Мәскәү, менә Сирус, шул якта алып караганда, онда ла проектлар күп. Шуга артта калмай гына, бигрәк тә менә безнең күрше өлкәләр Самара, Челябинск, Оренбур, Татарстан, ул якта көчле нидәр эшләр алып барыла. Шу бер-бердән калышмай, шуларды шул проектларда бергәләп әүдәм генә апарганда, беркемдән дә безнең халык, безнең яшьләр калышмайсак. Фанил Булатович, сезгә әңгәмә өчен зур рәхмәт. Һезнең кебек шундый яхшы табиблар бездә күбрәк булһын дип теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә Өфө каласы Дим биттәһендәге клиник дәвахананың баш табибы Фанил Шамгулов менән әңгәмә тәкъдим иттек. Яңа елларыбыз күңелле маҗараларга бай булһын, һау сәламәт булайык дигән теләктә хушлашабыз. Һау булыгыз.